Хисаметдин Исмәгыйлев. Торналар. Моңлы кеше бәхетсез була диләр. Дөрестер ахры. Нәгыймнең якыннары юк. Ул үксез. Ярый әле йөрәгеннән чыккан җырлары бар. Яланда рәхәтләнеп, күңеле булганчы, йөрәге басылганчы җырлый. Аллаһы Тәгалә бер яктан бирмәсә дә, икенче яктан жәлләмәгән. Көй, откырлык, тапкырлык белән көч, сәламәтлекне диюен. Җыр моң ягыннан аңа җиткән кеше юк. Нинди генә көй-моң ишетмәсен, шул мизгелдә үк отып кабатлый ала. Һәм һич үзгәрешсез. Бер көнне генә әле көтү көткәндә, үзләре кебек кычкырып, сазлыктагы торналарны чакырып чыгарды. Менә гаҗәп, иң соңыннан кызганыч итеп кычкыра-кычкыра, камыш күрәннәр арасыннан шатанлап бер торна баласы килеп чыкты. Күренеп тора, аягы имгәнгән. Нәгыйм якынайгач та куркынып өшеп китмәде. Өшеп китәрлек хәлдә түгел иде шул бахыр. Аягы сынган булып чыкты. Нәгыйм аны тотып, сынган тәпине ялгансын өчен тал чыбыгы белән бәйләп куйды. Үзенә төш вакытында ашарга дип тәгаенләнгән йомыркаларының сарысы ипи белән сыйлады. Торна баласы бик зәгыйфь, азык табып ашарлык хәлдә түгел, ябыккан, ачлыктан хәлсезләнгән. Торналарның балык, бака ашаганнарын исенә төшереп, Нәгыйм бүтән көннәрне дә күлдән балык, бака тотып ашатты. Авыл көтүен көткән егетебез көндә саз буена җитү белән, теге яралы кошны ана торна тавышы белән чакырып чыгарып ашата торган булды. Торна баласы башта бик курыкса да, тора-бара өйрәнде, кулга ияләште, матурайды, хәлләнде, канатлары елтырап, тәненә ит-май кунды. Бүтән торналарга ияреп, һавага күтәрелә, алардан калышмый оча башлады. Көзләр җиткәч, торналар җылы якка очып киттеләр. Иң соңгы булып, җәрәхәтләрен Нәгыйм бәйләп ашатып үстергән торна һавага күтәрелде. Баш очында берничә тапкыр әйләнделәр дә кошкайлар көньякка юнәлделәр. Шулай яңгырлары белән йылый-йылый көзләр үтеп, салкын кыш җитте. Ул вакытларда ятимнәрне әлеге кебек приютларга озатмаганнар. Үксезләрне авыл үзе караган. Ул борын-борын заманнарда ятимнәр йорты кайда булсын? Әйтергә онытып торам, бу вакыйгалар борын-борын заманнарда булган. Хәзерге яшьләр әкият диярләр. Сезгә әкият, ә безгә чын ул. Булган хәл. Нәгыйм хәзер буй җиткергән кече утырган егет. Шуңа карамастан бик фәкыйрь. Ул һаман җәйләрен авыл көтүен көтеп, кышларын хәлле авылдашларына абзар тазартышып, тирес түгеп, мал караша. Дөресрәге, кем нинди эшкә чакыра, шунда йөри. Тамагы да тук, өсте дә бөтен дияргә була. Стәрлебашта мәдрәсәләр күп тә ул, тик укырга гына мөмкинлек юк. Тамак туйдырып, өскә киенер өчен көне-төне эшләргә кирәк. Торыр урын юк. Нәгыймдә уку кайгысы түгел, тизрәк өй торгызу уе. Шуннан соң инде сөйгәне Һаҗәргә яучы җибәрергә дә була. Һаҗәр Гали хәлфәнең уртанчы кызы. Нәгыйм аларда абзар тазартып, утын ярып, күп хезмәт итте. Һаҗәрне күптәннән яшереп яратып йөрсә дә, аңарга дәшү түгел, күзенә туры карарга да ояла. Нәгыйм кемдә, Һаҗәр кем? Алар арасындагы аерма җир белән күк арасы. Егет былтыр да кыш буе Гали хәлфәдә эшләде. Менә шунда инде Һаҗәр үзе башлап сүз кушты. Аның яныннан серле елмаеп, карашы белән көйдереп, юк эшне бар итеп үтеп йөри башлады. Күрәсең, моны өйдәгеләр дә сизделәр. Бер көнне Нәгыйм шулай көндәгечә абзар тазартып, җырлый-җырлый маллар карап йөргәндә, хәлфә кайтып керде. Абзарга терәлеп салынган келәт эчендә тавыш чыкты. Хәлфә абзый кызын шырылдатып камчылап алды да, йортта пыр тузып йөри башлады. Түзеп кенә тор. Ишек төбендәге калай чиләкләр, Мәкәрҗәдән кайткан җиз табаклар очарга тотынды. Абыстайның аркасында да камчы биеп төште шикелле. Хәлфә пыр тузып йортта бер-ике әйләнде дә, ничек кайтып кергән булса, шулай кинәт үз эше белән чыгып китте. Нәгыймебез хәлфәнең төпчек улыннан төпченергә уйлады. Хәлфә абзый нигә ризасызлык белдерә? Берәр шуклык эшләдеңме әллә? Моны аермаган бала.
Hajar апа сине абзар ярығынан күзәткән, әни йортта син җырлаганны тыңлаган, апага күз колак булмаган, дип әйтеп санмасынмы? Төшке аш вакытында Хаҗарның сеңлесе Гөльямал да апасын үртәп, әтидән эләктеме? Икенче вакытны саграк бул, үзең гаепле, хезмәтчедән башка күзең төшәр егетләр калмаганмыни, дип апасына төртелеп алды. Хаҗар бу сүзләрне Нәгыймнең дә ишеткәнен чамалап, комач кебек кызарды һәм җаен туры китереп әйтте егеткә. Синең өчен эләкте. Тән ярасы нәрсә, йөрәгемнең януына түзәрлегем калмады. Җаның да юк икән, күзең дә күрми. Сукыр син. Егет телен чак әйләндереп, минем дә йөрәктә ут дип кенә сүз куша алды. Менә шулай башланып китте ике арадагы яшерен мәхәббәт. Юк, яшерен түгел инде, фашланды хәзер. Күңеленә шик кереп утырган хәлфәнең генә төн йоклары качты. Хезмәтче егетнең колагына төшереп куйды. Син, энем, матур җырлыйсың, сүз дә юк. Тыңларга үзем дә яратам. Тик бүтән минем йортта тавышың ишетелмәсен. Колагыңа киртеп куй. Югыйсә чарасын табармын. Хезмәтчеләр урам тулы, күрше авыллардан да килеп эш эзләп йөриләр. Ишетсен колагың. Әлегә йортыннан куып чыгармады тагы үзе. Ат кебек таза, ару-талуны белми эшләгән хезмәтчеләр бармак белән генә санарлык шул. Җитмәсә, бик ышанычлы, төшеп калган көмешең дә югалмас. Әмма Нәгыймнән котылмый чара юк. Авыл старостасы белән сөйләшеп, егетне солдат хезмәтенә озаттырырга хәйлә корды хәлфә абзый. Һәм язга шулай эшләде дә. 25 ел хезмәт, ничек кенә авыр булмасын, барыбер үтте. Нәгыймнәрне генә һаман кайтармыйлар. Җитмәсә, төрек сугышы да һаман бетми. Кайчан кайтып булыр туган якларга? Язлар җитте. Барча табигать уянып, җиңел сулыш алды. Тик карт солдатларның гына кәефләре бик шәптән түгел. Тагы да бер ел хезмәт итеп, тагы да чит җирләрдә язлар каршыларга туры килерме инде? Нәгыймнәр хезмәт иткән полкта язгы карау бара. Солдатлар тезелеп, полкны тикшерергә килгән карт генералның плацка чыкканын көтеп торалар. Көн шундый матур, тын. Язгы кояш җылыга сусаган тәннәрне иркәли. Менә агачлар бөреләрен ачып яшелдән киенәчәкләр. Барча тереклек язгы кояшка шатлана. Кошлар күңелле җырларын сузып сайраша-сайраша парларын чакыралар. Сафларга тезелгән солдатлар арасында кинәт ниндидер җанлану сизелеп китте. Күп тә үтми командирның үрә катырга кушкан буйрыклары яңгырады. Ашыкмый гына үз бәһәсен белеп карт генерал аның өчен генә эшләп куелган биек сәкегә, хәзергечә әйтсәк, трибунага менде. Сәке трибунаны кичә генә ясап бетереп, өстенә кумач япканнар иде. Нәкъ шуның каршысына туры килде Нәгыйм белән Кәримнең урыны. Кәрим дә Истәрле баштан. Гомумән, Истәрле башлар бу полкта 7 кеше. Барысы да карт солдатлар булып, быел яз хезмәтләрен тутырып, өйләренә кайтарылырга тиешләр. Часть командиры кыскача доклад ясады. Генерал хәрбиләрне сәламләде. Плацта басып торган 2000-гә якын тамакларның яше карты «Здравия желаем, ваше превосходительство» дип бар көченә йыртылдылар да тагын буйрык көтеп тынып калдылар. Шул тынлыкта көтмәгәндә кинәт кенә гаҗәп моңлы итеп еракта торналарның җырлашкан-илашкан тавышлары ишетелде. Алар туган якларына кайтып барганда шулай шатланышып, җырлап, таныш тугай күлләрне сәламлиләр иде шикелле. Торналарның моңлы авазын карт генерал да ишетте ахры. Ул да башын күтәреп торналарны эзләде. Часть командиры да карт генералга ияреп, күктәге торналарны күзәтергә кереште. Плац өстендә моңсу тынлык урнашты. Бу моңсу сагышлы көй йөрәкләрнең әллә кайсы кылларын чиртеп, әллә нинди хатирәләрне уятты. Күпләренең күзенә яшь иркелеп, тамакларына төер утырды. Күпләре ирексездән уфтанып, заяга үткән гомерләрен уйлап, авыр, бик тә авыр сулап куйдылар. Тик карт генералның күзләре бик шәттән түгел иде ахры. Ул әле тегеләй, әле булай боргаланды. Колагына учын куеп тыңлап та карады. Тавышларын ишетсә дә, торналарның үзләрен күрмәде.
Янында басып торган адъютанты белән часть командиры берсеннән-берсе уздырып аңа торналар төркемен күрсәтергә тотындылар. Шунда кайсысыдыр подзорный труба алып килергә кирәклеген төшенде шикелле. Йөгертеп алып килделәр. Хәзер карт генерал шуның аша карарга кереште. Күрәсең, аяк өсте басып тору карт кешене ялкытты. Ул йомшак урындыкка барып утырды да, утырган килеш кенә күзәтә башлады. Нәгыйм янында басып торган Кәрим: "Эх, шушы торналар кебек туган якларга очып кына кайтып, Өстәрле башны бер күреп кенә килергә иде", диде уфтанып. Нәкъ шушы мизгелдә, нәкъ шушылайрак уйлап сагышланып басып торган Нәгыйм дә көрсенеп: "Әйе, торналар бәхетле. Алар 1-2 көннән Хаҗар кырына кайтып җитәчәкләр", диде һәм үзе дә сизмәстән үсмер чагындагы кебек итеп берничә тапкыр торна тавышы чыгарып кычкырып куйды. Бу тавышны ишетеп, иң алдан очкан торна кинәт кенә борылып, зур боҗра ясап, бер урында әйләнә башлады. Аңа ияргән төркем дә шул рәвешле очарга тотынды. Хәзер һавада торналардан бик зур боҗра хасил булып, алар тагы да көчлерәк итеп елашып-җырлашып әйләнергә тотындылар. Әлегә ни булырын үрә катып тып-тын күзәткән мәйдан умарта күчен хәтерләтеп гү килеп алды да тагы тынып калды. Көтелмәгән тоткарлыктан часть командиры югалып калды. Хәрби частьне күргәзмәгә әзерләүгә җаваплы штаб начальнигы исә кызарынып-бүртенеп чәбәләнергә тотынды. Бөтен плац үрә катып күкне күзәтә, ә боерык юк та юк. Боерык булмагач, барабаннар да кагылмый, пыргылар да кычкыртылмый. Шулай итеп, хәрби күргәзмә башланмас элек үк бозылды. Штаб түрәсе, хәлне коткарырга чамалап, дилбегәне үз кулына алып, часть командиры башкарасы эшне үзе үтәргә тотынды. "Полк, минем команданы тыңла", дип тамак йыртты. Аллаһы Тәгалә тавышны жәлләмәгән үзенә. Тавышы күк күкрәүне хәтерләтеп, мәйдан, казармалар өстеннән күтәрелеп, еракларга тарады. Җыелып яткан, җылы суда кыйнашкан чыпчыклар гына, ризасызлык белдереп, пырхылдашып күтәрелеп, тып-тын мәйдан өстеннән очып үттеләр. Торналар моңын тыңлап, үзенең яшьлеген, үткән гомерен һәм күптән түгел генә мәрхүмә булган хатынын исенә төшергән, әллә нинди сагышлы хисләргә баткан карт генерал, боерыкны ишетеп, ризасызлык белдереп, кулын салмак кына күтәрде дә, имән бармагы белән кайдадыр өскә ымлап, штаб түрәсенә карап алды. Нәрсә әйтергә теләде генерал, беркем дә аңламады. Киеренкелектән калтырана ук башлаган түрә шулай да туктап торырга кирәклеген чамалап алды. Икенче һәм иң мөһим боерыкны бирергә дип ачыла башлаган авыз шул килеш катып калды. Ә күктәге торналар кычкырышып әйләнделәр дә әйләнделәр. Иң алдан очкан торна җирдән аваз салган туганын эзләде. Менә күтәрелер, менә куып җитәр дип көтте. Моны торналар телен белгән Нәгыйм генә аңлый иде. Һәм ул үзе көтү көткәндә карап үстергән яралы торна баласы тавышы чыгарып, тагы кычкырып куйды. Мөгаен, Өстәрлебаш күлләренә кайтып баручы торналар мине таныдылар, дип уйлады ул самими күңеле белән. Торналар исә кычкырышып алдылар да кинәт кенә түбәнәя башладылар. Алай гына да түгел, теге буйрыктан соң селкенергә дә куркышып үрә каткан хәрбиләрне таң калдырып, алар өстеннән бик түбәннән генә очып, каршыдагы басуга килеп төштеләр. Хәтта канатларына бәрелгән һаваның җуш-җуш итеп шыжлавына кадәр ишетелеп торды. Менә алар килеп төштеләр дә, бер-берсен бүлдерә-бүлдерә торна баласын чакырырга тотындылар. Аларның шулай бердәм кычкыруы бик тә сагышлы һәм кызганыч иде. Бу мәлдә кемнәрдер үзенең бала чакларын, кемнәрдер яшьлекләрен, сөйгәне белән бергә булган минутларны хәтерләсә, күпләр туган илләрен искә алып, туганнары турында уйлады. Торналар шулай кычкырышып тордылар да тынып калдылар. Теге тавыш яңадан ишетелмәсме дип көттеләр ахры. Ә тавыш бүтән кабатланмады. Шуннан алар томшыклары белән дәррәү шакылдап, гаҗәеп бер көйле тавыш чыгарырга тотындылар. Әйтерсең, нык өшегән бер төркем халыкның тешләре тешкә тимичә калтырана. Я булмаса, шук малайлар күмәкләшеп таяк шакылдатып йөгерешәләр. Әйтерсең, бер юлы меңләгән тукран эче куш карама агачын тукылдатырга тотынып, кинәт туктап кала. Янә балалар агач уенчыкларын шалтырата башлыйлар. Һәм торналар үзләре
үк шул көйгә канатларын җәеп шытып килгән үлән өстендә биергә тотындылар. Барысын да ишетеп, хәзер инде ап-ачык күреп торган карт генералның күзләренә яшь эркелде. Тамагына утырган төенне йотарга чамалап, тамагын кыргалап алды. Моны үзенчә аңлап, штаб түрәсе генералның алдына ук килеп үрә катты. Әле генералга, әле часть командирына карап, үзенә биреләсе боерыкны көтте. Ә боерык юк. Барча халык тын да алмый басудагы торналарны күзәтә. Ниһаять, карт генерал кулы белән солдатлар ягына ишарәләде. Әйдә, башлагыз диюе булдымы, бүтән нәрсә әйтергә теләдеме, аңламассың. Штаб түрәсе, моны үзенчә аңлап генералга, хәзер үк үтәлер, Галиҗәнәп, диде дә хуҗасының ярдәмчесенә, гаеплене кичекмәстән монда, Галиҗәнәп каршысына, дип боерды. Генерал алдына куркуыннан аклы-күкле булган, аркасына шомпыл төшеп, әрнүеннән ни эшләргә белмәгән Нәгыймне китереп бастырдылар. Буе 2 метрга җитә язган, үрә каткан солдатка астан өскә караудан муен сеңерләре арыган генерал «Утыр!» дип үз яныннан урын күрсәтте. Нәгыйм әллә боерыкны дөрес аңламадым инде дип, әрнегән аркасын уйлап икеләнеп калды. Штаб начальнигы бераз йомшый төшеп, «Сиңа әйтәләр, боерыкны үтә!» дип ысылдады. Нәгыйм утырырга кыймыйча комачка тубыкланды. Ниһаять, карт генерал кулын селкеп парадны башларга боерык бирде. Барабаннар дөпелдәвенә, быргыларның һава ярып кычкыруына куркышып, басудагы торналар һавага күтәрелделәр. Генерал янында басып торган хәрбиләрне һәм Нәгыймне аптыратып татарча: «Кем буласың? Кайсы губерна өездән, кайларда хезмәт иттең?» дип сорау арты сорау яудырырга тотынды. Нәгыйм дә көттереп тормый җавабын бирә торды. Сүз Нәгыймнең туган якларына күчте. «Ә нишләп струйда торна булып кычкырырга уйладың? Менә хәзер үзеңне я суктырырлар, я гауптвахт утыртып куярлар», дип шелтәләп алды генерал. Нәгыйм генералның бик гади, кешелекле кеше икәненә төшенгән иде инде һәм аны-моны уйлап тормыйча, эчендәге тышында дигәндәй әйтте дә салды. «Торналар бәхетле. Мин дә торна булсам, шуларга ияреп туган якларыма кайтып китәр идем. Торна буласым килә», дип уфтанып куйды. Күрәсең, бик тә үкенечле һәм дә зур теләк белән әйтелде. Аллаһы Тәгалә дә теләгәнгә бирермен дигән түгелме соң? Генерал тагы да Нәгыймгә иелә биребрәк, ярым пышылдап: «Мин дә татарның бер баласы бит. Урыс диненә күчеп, исем шәрифләремне алыштырмасам, генерал дәрәҗәсенә күтәрелә алмас идем. Ә юкка алай эшләгәнмен. Мин дә торналарга әверелеп, үз татарларым янына, туган авылыма кайтып китәр идем», дип уфтанып, тамагына утырган төерне йотарга тырышты. Күзеннән эркелгән яшьләрен кул яулыгы белән сыпырып алды да тамагын кыргалап: «Ярар, солдат, бик бирешмә, хәзер бар, казармага кайт, әзерлән, иртәгәдән кайтыр юлга чыгарсың», дигәненә Нәгыйм: «Без, истәрле башлылар, хезмәтне 7 кеше башладык, аларга да кайтырга рөхсәтме?» дип әйтергә җөрьәт итте. «Аларга да рөхсәт. Мин күрсәтмә бирермен. Бүтән тоткарлык булмас». Әйе, генерал үз сүзендә торды. Менә, истәрле башлылар, 7 солдат, 25 елда 7 айдан соң үзләренең туган авылларына кайтып җитеп киләләр. Әле Истәрлебаш белән Тәтербаш арасындагы Юкәлек чишмәсе буенда шәйләп утыралар. Тагы бер тын атлаганда кайтып та җитәр иделәр дә. Чишмә буенда әзрәк ял итеп, өс башларын карарга булдылар. Юынып, кырынып, чиста күлмәк-ыштаннар киделәр. Өйләренә ничек кайтып керәчәкләрен күз алдына китереп, уйланып, хыялланып алдылар. Һәркем түземсезлек утында янды. «Кәрим, мин дәшми-тынмый өйгә килеп керәм дә идәнгә җәелеп утырам. Әйдә аптырасыннар». Габдрахман: «Ә мин капка төбендәге урындыкка утырып берәрсенең өйдән чыкканын көтәчәкмен». Аннан Нәгыймгә карап алдылар. Шиһап үзе дә сизмәстән: «Син өеңә ничек кайтып керәсең?» дип сорап куйды да Нәгыймнең кайтып керергә өе булмавын исенә төшереп, уңайсызланып калды. Ә Нәгыйм бик тә күтәренке кәеф белән: «Мин авылга җырлап кайтып керәчәкмен. Әйдә, белсеннәр Нәгыйм солдат кайтканын», диде.
үзе эштән генә. Җырымны Һаҗәр ишетсә, нишләр икән дип уйлады. Шиһаб үзенең сүзен җайламакчы булып: "Нәгыйм кордаш, иң тәүдә безгә кайтабыз. Тәүдә бездә кунак буласың. Син торна булып кычкырмасаң, белмим, без тагы күпме хезмәт итәр идек әле. 1 елмы, әллә 2-3 елга сузылыр идеме безнең хезмәт", дип куйды. Шуннан калганнар да Нәгыймне мактап: "Рәхмәт сиңа, Нәгыйм. Син генерал белән якыннан сөйләшмәсәң, без әле шушылай утыра алыр идекмени? Без сиңа гомеребез буе бурычлыбыз", диештеләр. Шулай сөйләшеп кайта-кайта, солдатлар мәдрәсә тау башына килеп җиткәннәрен дә сизмәделәр. Кинәт кенә алларына баскан күренештән барысы да туктап калды. 25 ел эчендә Стәрлебаш зурайган, танырлык та түгел. Яңа мәчет манаралары калкып чыккан. Зур-зур биналар арасында Гали хәлфә укыткан бәләкәй мәчет бөтенләй күренми дә. Бу күренештән Кәрим сызгырып ук куйды. Нәгыйм кичке салкын һаваны яңгыратып үзенең иң яраткан җырын су буйлапны сузып җибәрде. Тавышы кичке тынлыкта бөтен Стәрлебаш өстеннән очып, басу урман таулар өстенә таралып яңгырады. Элекке кебек гаҗәеп моңлы һәм дә көчле иде тавышы. Юкка гына аны полкның башлап җырлаучысы итеп куймадылар. Һәм ул бу вазифаны һич авырсынмыйча 25 ел буе үтәде. Шуңа күрә тавышы элеккегә караганда да көчлерәк, ә моңы әйтеп бетергесез иде. Туң йөрәкләрне дә эретерлек, күзләреннән мәңге яшь чыкмаган таш бәгырьләрне йомшартып, керфекләренә яшь тамчылары элдерерлек иде аның моңы. Стәрлебаш халкы тау башындагы агачлар арасыннан ишетелгән бу гаҗәеп җырны урамга сибелеп тыңлады. Икенде намазына баскан шәкертләрнең намазы бозылды. Гали мулланың да, аның артыннан баскан абыстайның да намаз укуларының рәте-чираты булмады. Абыстай икенде урынына ахшамны укыды, Гали мулла да фаразларны әллә ничә ялгышты. Авыл халкы солдатларның сәер төркеменнән куркып аптырап калды. Бала-чага капка артларына кирип посты. Янгын каланчасында кизү торган Гыймран тынына капланып йөгерә атлый килеп җитәр-җитмәстән: "Кемнәр? Кайдан? Кайда китеп барыш? Кемгә кунак керәсез?" дип бик тә җитди тавыш белән сорау ала башлады. Үзенең вазифасына тап төшерми, хәрефен-хәрефкә туры китереп үти иде ул. Ә каланчада кизү торучы янгын чыгу-чыкмауны гына түгел, авылга кем кайтканын, кем кайсы якка чыгып киткәнен дә белеп торырга тиеш. Ә авылга килүче чит-ят турында әйтеп торасы да түгел, алар аерым хисапта. Кемгә килгәннәр, ни йомыш белән йөриләр, авылда ничә көн булачаклар, һәм башкалар. Солдатлар Гыймранны танып, аның белән килеп исәнләшә башлап үзләрен таныткач, ул да исенә төшерде. Малай-шалай сөенече алырга солдатларның өйләренә йөгерде. Ул төнне күп йортларда йокламадылар. Һаҗәрнең иң кече сеңлесе Гөлъямалның да ул төнне керфегенә йокы кунмады. Былтыр яңа мәчет өчен киселгән бүрәнәләрне Агыйделдән сау белән Стәрлетамакка агызганда, суга батып үлгән ирен уйлап, яшьләренә манчылып ятты. Җитмәсә, аның сагыну-сагыш юксынуларын көчәйтеп, кемдер кичләтеп кенә тау буйлап җырлап үтте. Ансыз да яралы йөрәк сулкылдап сыкрады. Хезмәтен тутырып кайткан солдатларның өйләрендә ул төнне ничек Нәгыймнең торна булып кычкыруы, ничек торналарның якындагы гына басуга килеп төшүе, тикшерергә килгән генералның Нәгыйм белән сөйләшүе һәм аларны шуннан соң гына кайтарып җибәрүләре турында кабат-кабат сөйләнде. Аннан да бигрәк, урыс армиясендә татарча белгән генералның Стәрлебаш кешеләренә шулай ярдәм итүе аптыратты. Барчасы гаҗәпләнеп тыңладылар. Ә иртәгесен инде Нәгыйм Торна Нәгыйм булып уянды. Шулай ләкап исем тактылар. Иртән мәчеттәгеләр дә, мәдрәсәдәге дин әһелләре дә кичә таудан җырлап төшкән солдатлар турында озак кына гәпләшеп алдылар. Нәгыймнең җырлаганын өнәп бетермәделәр. Бигрәк тә Гали мулла тырышты. Ул һаман элекке хәлләрне онытмаган иде әле. Һәм дә нинди тәрбиәсезлек, намаз вакытында бүре кебек улау, халыкны намаздан яздыру бу дип бармак янады. Аңа кушылып мәчеткә йөрүче башкалар да шаулашты. Шулай шул, җәмәгать, кичә намазны чак укып бетердем. Мөгаен кәфергә әйләнеп кайтканнардыр әле.
Тикшерергә кирәк. Тавык тәпи асып кайтмаганнармы муеннарына? Тьфу, тикшерергә кирәк, тикшерергә. Мәчеткә чакыртырга үзләрен. Син нәрсә, динсезләрне мәчеткә аяк бастырырга түгел, Аллам сакласын. Шикле солдатларны мәчеткә чакыртмыйча, пожар каланчасы янындагы мәйданга җыярга карар кылдылар. Анда бик җитди сөйләшү булды. Тәмәке тартырга өйрәнгән булсалар, кичекмәстән бу зарарлы урыс шөгылен ташларга кушылды. Юкса, авылдан куалачакларын әйттеләр. Динсез сүзләрне онытырга, бала-чаганы юньсезлеккә өйрәтмәскә, халыкны котыртмаска, бигрәк тә торна Нәгыймгә намаз вакытында, гомумән авыл эчендә авыз тутырып, кычкырып, җырлап йөрмәскә. Сөйләшү вакытында шунысын да ачыкладылар. Кемнең нинди һөнәре, нинди кәсебе бар һәм кем нәрсә белән шөгыльләнәчәк. Нинди һөнәрләргә өйрәнеп кайтканнар солдат хезмәтеннән. Авыл өчен файдалы эш, файдалы һөнәрме? Картлар Нәгыймгә өй торгызу турында уйларга кирәклеген дә әйттеләр. Шулай итеп, авыл халкы белән солдаттан кайтучылар арасында ике якны да канәгатьләндерерлек, кисәтүле килешү төзелде дияргә була. Көзгә хезмәттән кайтучылар бергәләшеп, торна Нәгыймгә бер бәләкәй генә өй торгыздылар. Әйткәндәй, авылда Нәгыйм исемле кешеләр берничә булганга, торна кушаматы аңа гомерлеккә ябышып калды. Кар төшүгә Гали мулланың төпчек кызы Гөльяманы да алып кайтты. Киләсе көзне бишектә бик тә Нәгыймгә охшаган бер торна баласы, Гайнулла тирбәлә иде. Менә шулай итеп, дөньяга торна нәселе тарала башлады. Хәзер алар хәтта безнең Кайраклы авылында да бар. Торна нәселеннән булган ирләр көчле тавышлы, киң күкрәкле, тимер бәдәнле, буйлары да Аллага шөкер. Хатын-кызлары уңган, эшкә оста һәм бик тә моңлылар. Иншалла, шундыйлар безнең якларда күбрәк булсачы. Сөйләнгән хәлләрнең дөрес түгеллеген Стәрлебаш һәм илебезнең төрле төбәкләренә таралган торналардан, аларның балаларыннан сорашып белергә мөмкинсез.